Исәнмесез, хәерле көн. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дини карашны тәкъдим итә. Мөхтәрәм имамыбыз, мәркәзебезнең Дин Ислам мәчете имам хатыйбы, иң итагатьле, тәртипле имамнарыбызның берсе Инсаф хәзрәт Ибатуллин. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хәзрәт. Вә алейкумуссалам вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ. Рәхмәт таныштыруыгызга, рәхмәт шулай итеп инде матур хөрмәтләп әйтүегезгә. Сез моңа лаек. Дөньяви карашны, дөньяви фикеребезне тәкъдим итә остазыбыз, телевидение мәктәбе буенча безнең чын үзебезнең мөгаллимебез, остазыбыз, инде 30 елга якын телевидение эшчәнлегендә хезмәт куйган танылган журналист, Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең башкарма директор урынбасары Данил Шамил улы Гыйниятов. Хәерле көн, Данил абый, Ильяс, исәнмесез. исәнме. Мин инде бүгенге очрашуга һөнәр темасын сайладым һәм шуңа күрә үз һөнәрләренең остасын, инде 20 елга якын изге эштә булган Инсаф хәзрәтебезне һәм 30 елга якын журналист өлкәсендә хезмәт куйган Данил әфәндене чакырдым. Миңа калса, сез моңа лаек. Әкрен генә эшкә керешкәнче, гади генә сораудан башлап җибәрәбез. Кәефләрегез ничек, хөрмәтле кунакларыбыз? Данил әфәнде. Кәефләр бик әйбәт. Хәзер менә яз айлары, яз бит ул үзенә күрә кешене яңа тормышка, киләчәккә өметләндерә торган ел фасылының берсе. Шуңа күрә язда бигрәк тә безнең менә ураза айлары, Рамазан ае бара. Шуңа күрә кешелек дөньясы өчен күркәм айларның берсе. Кәеф начар булуы мөмкин түгел. Мондый вакытта. Сез инде хәзер чаңгыны марафонга алыштыра торган вакытыгыз шулай бит, Данил Чаңгыны әфәнде? элеп куйдык инде. Әйе, чаңгыны элеп куйды хәзер әкрен генә. Хәзрәт, сездә хәлләр ничек? Изге, Әлхәмдүлилләһ. изге вакытлар, бик күп эшләрегез, ләкин рәхмәт табып килдегез. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез һәрвакыт. Аллага шөкер, менә бик матур вакытлар. Беренчедән менә яз вакыты шулай бит инде, бөтен әйбер яшәрә, бөтен әйбер тышка чыгасы килә, теге яшь вакытта уйныйсы, чыгып чабасы килә башлый шулай бит, Аллага шөкер. Һәм инде икенчедән безнең өчен бик изге булган Рамазан ае. Инде тырышабыз ай менә ахыргы вакытлары дип әйтәбез, менә кадер кичәләрен көтә торган вакытлар, ураза гаетләрен әзерләнә торган вакытлар һәм инде фитра сәдакаларыбызны бирә торган вакытлар. Шуңа күрә инде бу бигрәк тә без тыгыз уза, инде кешеләргә аңлату алып бару булсынмы яки үзебез ниндидер бер әзерлекләр алып барсынмы. Әмма ләкин кәеф тулысынча бик яхшы, Аллаһ шөкер, гел күтәренке. Әйе, әлхәмдүлилләһ дип әйтәбез, Аллага шөкер дип. Амин, шулай булсын. Әле тапшыру алдыннан гына белдем, без өчебез дә татар филологиясе бүлеге шәкертләре булып чыгабыз бугай кайчандыр. Шуңа күрә фикерләребез бер уңайга булыр, Алла бирсә, хәерле эшләр булыр дип бисмилланы әйтеп башлыйк. Бисмилла, хәерле эшләр булсын. Без инде акрын гына тапшыруыбызның беренче өлешенә танышуга күчәбез. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, танышу өлешендә сезгә бер-берегезнең һөнәренә бәя биреп китәргә кирәк. Данил әфәнде, сез бүген дингә бик якын утырганлыктан, дингә мөнәсәбәтегезне белеп китәсебез килә иде. Нинди мөнәсәбәт сезгә бүгенге көндә диндә? Гомумән алганда, дингә мөнәсәбәт ул беркайчан да җәмгыятьтә начар булмагандыр. Чөнки аны ниндидер сәяси, иҗтимагый факторларга бәйләп, кемнәрдер үз файдаларына, кемнәрдер ниндидер җәмгыятьтә резонанс ясау максатында файдаланырга тырышучылар булгандыр, әмма тискәре мөнәсәбәт була алмый дингә берничек тә. Чөнки дин, кайсы гына динне алсак та, мөселман динен алсак та, православ динен алсак та, алар берсе дә начарлыкка өйрәтми. Шуңа күрә монда иң беренче чиратта безнең җәмгыятьтә менә аны әгәр дә дөрес шәрехләсәләр, дөрес аңлатсалар, ул кешедә дингә карата бернинди дә тискәре мөнәсәбәт тәрбияләнми. Әлбәттә, совет чорында, атеизм чорында аны теге динне религия это опиум для народа дип шундый лозунг өндәмәләр астында яшәдек. Әмма ләкин шуңа да карамастан кешенең күңелендә, кешенең эчендә ул барыбер якты бер хис булып яшәгәндер дип уйлыйм. Шулай булмаса, ул кабаттан менә шулай үз куәтенә, үз көченә аякка басмас иде. Инсаф хәзрәт, Сезнең дә журналист эшчәнлегенә мөнәсәбәтегезне белеп китәргә теләр идек. Данил әфәнде инде күп еллар безгә Татарстан хәбәрләрен җиткереп торучы кеше булды. Бүгенге көндә дә бик матур шәхесләр белән сөйләшә. Гомумән, журналист эше ул үткен дә була ала, ул менә Данил әфәнде тәкъдим иткәнчә матур, әдәпле дә була ала. Сезнең фикерегез нинди? Әлхәмдүлилләһ, инде Аллаһ рәхмәтләре булсын шушындый очрашуларга һәм инде шушындый очрашуларыбыз күп булсын, анда файдалы булсын, бәрәкәтле булсын. Чыннан да Данил әфәндене күреп, әйе, менә күреп бик тыңлыйм. Шулай бит инде һәрвакытны ниндидер бер нәзакәтле итеп, саф, үзебезчә, татарча, җиңел рәвештә әйе алып баруына үзенә күрә бер сокланам да. Чыннан да ком сәгатендә карыйбыз шулай бит инде, шулай яңалыкларны. Инде Аллаһ Субхана Тәгалә эшегездә хәерле уңышлыклар бирсен, дәвамлы кылып, инде рәхәтен күрергә язсын, дөньялыкта да, ахирәттә дә дибез. Инде журналист булу, ниндидер бер исемнәр, төшенчәләр бирелү, ул бит инде гомумән адәм баласына хас әйбер. Инде без дини кешеләр карыйбыз һәрвакыт, ә инде шушы һөнәр, шушы хезмәт кешегә, дингә, кешелеккә дип әйтик инде, нинди файда китерә. Шулай бит инде. Һәм чыннан дагын инде журналист булу ул без үзенә күрә хәзрәтләр дә, үзенә күрә бер журналист инде, шулай бит. Тик инде без халык белән хәбәрдар булырга тиеш. Һәм инде шушы хәбәрдар булып кына түгел, инде без шушы хәбәрне дөрес итеп җиткерә дә белергә тиеш. Һәм инде шуңа күрә инде журналист булу инде бик хөрмәтле һөнәр иясе, шулай бит инде. Аллаһ Субхана Тәгалә һәр барчабызның эшләребездә аларга да инде җиңеллекләр биреп, безгә матур, хәерле яңалыклар җиткереп торырга Аллаһ Субхана Тәгалә аларга насыйп әйләсен, эшләрендә уңышлар булсын. Безнең хәзрәтебез шушы телеканалга килеп эшли башлагач кына бик итагатьле, ягымлы хәзрәтебез безнең Инсаф хәзрәт. Шушы һөнәргә минем Данил әфәнде хөрмәтем үсте. Бик авыр эш, бик җаваплы эш икән. Якыннан күрә башладым. Шуңа күрә сезгә дә әлеге эшегездә бары тик уңышлар гына телим, хәзрәт. Амин барчабызга. Данил әфәнде дә кушыладыр әле. Амин барчабызга. Рәхмәт. Әйдәгез, шушы матур ноктада без инде тапшыруыбызның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчик әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләребез, мин инде бүген теманы әйтеп уздым. Сайланды шундый тема һөнәр. Үз һөнәренең осталары чакырылды. Беренче сорау, озакка сузмыйча башлыйбыз. Галимнәр бүгенге көндә кеше үз гомеренә 8 һөнәр алмаштыра дип әйтә. 8. Бик күп. Башта белем алу чоры 20-22 яшьтә тәмамланса, институтның 5 елы һәм эшкә гомер буена. Хәзер уку гомер буе дәвам итә икән. Ни өчен шулай килеп чыга соң? Һәм бу гомумән нормаль хәлме? Дөньяви фикерне ишетеп башлыйк әле. Һөнәр дигәндә кемдер гомер буе бер һөнәр иясе. Ул ничек итеп балта остасы булган, мәсәлән, гомер буе балта остасы, йортлар сала, йортлар төзи. Кемдер үзенең һөнәрен күпмедер дәрәҗәдә, күпмедер еллар үткәч алыштырырга да мөмкин. Әлбәттә, монда шәхси сәбәпләр дә булырга мөмкин, һәм дә инде тиз җәмгыятьтәге үзгәрешләр аркасында кемдер эшсез калырга мөмкин, мәсәлән. Әйе бит. Кемнеңдер яңа эштә үзен сынап карыйсы килә, ул эшен алыштыра. Тагын бер шундый фикер яши, менә кеше 5 елдан 5 елда үзенең эшен алыштырып торырга тиеш дигән фикер дә бар. Янәсе ул 5 ел эчендә инде ничектер утырып бетә, аның потенциалы бетә, аның яңадан канатланып эшләргә теләге калмый. Шуңа күрә тагын да нәтиҗәлерәк эшләр өчен ул башка эшкә күчәргә тиеш. Мәсәлән, мин үзем гомер буе шушы журналистикада мин бер эштән бер эшкә күчеп йөрүне ничектер үзем кабул итә алмыйм. Мөгаен минем бу үземнең характерыма бәйледер. Без инде авылда үскән, авылда эшләп үскән егетләр буларак, менә эш бирелә, син аны ахырынача башкарып чыгарга тиеш. Шуңа күрә менә бер эшкә кергәченнән инде аның хәтта авыр чаклары булса да, хезмәт хаклары белән тоткарлык яисә хезмәт хаклары җитмәсә дә, түзеп, тырышып, тырмашып, ничектер менә шушы эшкә ябышып ята торган кеше булдым мин. Шуңа күрә мөгаен башка эшне мин хәзер күз алдына да китерә алмыйм. Бу минутларда минем һәр дүшәмбе Яңа гасыр телерадиокомпаниясендә узган җыелышта утыруым һәм җитәкче Данил Шамиловичка карап, аны профессиональлегенә, тугрылыгына сокланып утырган чакларым искә төште. Чынлап та минем өчен тугрылык үрнәге хәзрәт. 30 елга якын бер эштә эшләп кара дисең, һәм шундый җиңел булмаган эштә. Ә инде хәзрәтебезгә сакламыйча мөмкин түгел, хәзрәт. Менә сезнең фикерегез, ни өчен шулай килеп чыга икән шул? Яшь буыннар әле 25-кә җитмәгән, инде 4-5 һөнәр алыштырган минем танышларым да бар. 4-5 һөнәр алыштырырга өлгерде, бер урында эшләп китә алмый. Икенчесендән тагын шартлар начар. Менә шулай иттереп, шулай иттереп һөнәрләр алмашынып бетә. Нигә шулай икән? Һәм бу нормаль хәлме? Чыннан да бу хәлне димәнче әйтик, монда инде яхшы, яман дигән төшенчәне бирү минемчә дөрес дөрес түгелдер. Әмма ләкин бу менә Данил әфәнде әйтмешли тәрбиядән тора. Ягъни менә без гомумән динебез тәрбиясе, динебез нәрсә куша? Әй динебез бер турылыкны, бер ныклыкны, бер бер юлда ничектер бер тулаем озак һәм инде шушы юлны алып баруны сорый күбрәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә бит әйтә, гамәл ди аз булса да дәвамлы булсын ди. Ягъни дәвамлы гамәлнең файдасы була. Ягъни шушы эшләгән кеше аның бөтен үзенчәлекләрен, бөтен нечкәлекләрен инде аңлый, белә, ул аны кайда ничек хәл итәсен дә, ягъни бар бит әле безнеңчә халык теленчә әйтмә китап сүзе, ә бар шулай бит бәндәнең эшләп караган сүзе. Шуңа күрә инде бу төшенчәгә ничектер бер начар яки яхшы дигән теге бәя бирү минемчә дөрес булмас. Әмма ләкин динебез тарафыннан чыннан да бу инде кешенең тәрбиясе һәм дә кайдадыр холкы белән дә бәйле дип булыр дип әйтер идек. Менә мин дә шуны өстәмәкче идем, холыкка да бәйледер әле бу, чөнки кеше, мәсәлән, түзеп тормый торган кеше инде ул бер эштә эшли белмәскә мөмкин гомер буе. Тик тормас кешеләр була бит. Юк, Ул инде бер урында озаклап утыра алмый. Аны гаепләп тә булмый, чөнки аның менә ничектер характеры, аның менә физиологиясе шуңа корылган. Ул бер эштән бер эшкә менә шулай күчеп йөри. Иң мөһиме монда аның менә бу күчеп йөрүеннән башкаларга зыян булмасын. Ул үзенең яңа килгән эшендә әгәр дә ул нәтиҗә күрсәтеп, башкаларга үрнәк булып, кыска гына вакыт эчендә ниндидер уңышларга ирешеп китә икән, монда инде аңа кул чабырга гына кала. Әлбәттә. Мин инде әлбәттә сабырлык таләп ителә дип саныйм үземнән. Сабырлыкны минем инде хәзрәтебездән сорыйсы килә. Ничегрәк сабыр булып бетәргә? Минем инде һәр хәзрәткә соравым, бүгенге дөньяда шундый борчулы, күңел дә тыныч түгел. Ничек шул бер юлны сайлап гомер буе бер эштә эшләү өчен дә сабырлык кирәк, хәзрәт. Ничек сабыр булырга? Әйе, бу сорау бик җиңел инде, шулай бит. Бик җиңел сорау, әмма ләкин аңа ирешү юллары бик күп төрле һәм һәр кешенең үзенекедер. Һәр кешенең үзенеке һәм кайдадыр әйтер идем, бик күп тырышлык сорый һәм авыр да. Әйе, чыннан да бу сүзне без әйтәбез, минбәрләрдән әйтәбез, сабыр булыйк. Монда мин әйтмәсем, эштә сабырлык күрсәтү дә түгел, ә үз эшеңне менә ничектер нәрсә эшләгәнеңне аңлап, әйе, син шушы эшең белән беренче дин ягыннан шулай бит инде, шушы эшеңне Аллаһ каршында әйе, мин яхшы гамәл кылам, файда китерәм дип, шулай бит инде эшләү һәм аңа ышаныч булу, ягъни син инде ниндидер бер әйе, акча эшлибез. Акча эшлибез, шулай бит эшләгән һөнәребез, эшебез өчен акча алабыз. Бу дөньяви бәясе дип әйтәбез, шулай бит. Ягъни дөньялыкта да Аллаһ субхана тәгалә безгә рәхәтен күрергә язсын тормышыбызның, эшебезнең. Һәм инде икенче ягында менә без әйтәбез инде, күбрәк тә кайгыртырга кирәк. Тукта, мин шушы эшем белән әйе, Аллаһ Тәгалә каршында чыннан да яхшы эш эшлим, үземә файда китерәм, гаиләмә, якыннарыма, кешеләргә, җәмгыятькә, гомумән шушы файдалы бер эш эшлим һәм инде шунда тулы ышаныч белән аны эшләү генә инде мин сорала дип әйтер идем. Әмма ләкин бу җиңел генә кебек, шуңа күрә инде монда бары тик күңелдә тәрбия, күңелдә безнең менә шушы башларыбызда зиһен, акыл булып, шушы динебезнең яхшылыгын, яхшы дигән әйберне онытмыйча, начар дигән бер яхшы белән начарны аерып, шулай яшәү генә сорала дип аңлыйм. Һәм инде моңа өстәп әле менә алдагы сүзгә инде бер фикерем калды. Бер яктан бер һөнәрдә булу теге соралса, икенчедән халкыбызда бит матур бер мәкаль бар, егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диләр, шулай бит. Бу бер караганда, аның икенче ягы да бар, ягъни без ниндидер бер утырышка, ягъни ниндидер бер кешене ниндидер бер үсешкә, үсешкә тыеп тора торган гамәлләрдән шулай ук инде ерак булырга тиеш. Һәм инде чыннан да әгәр дә кеше үсә икән, ягъни ул һөнәр ягыннан үсә, ә ул инде ниндидер бер теге бер урыннан бер урынга күчеп, ниндидер бер мәгънәсез рәвештә яшәү рәвешен алып бармый, ә ул үсә. Ягъни ул бер һөнәр ала. Мәсәлән, була бит шундый кешеләр, алар булдыра, теге булдырганнан булда була диләр бит әле. Әй, ул булдыра, мәсәлән, бер һөнәрне алды, ул аны үзләштерде, ул чыннан да белә ул аны. Әй, гади генә түгел, ә инде ул аны белә, икенче һөнәр, өченче һөнәр. Әлхәмдүлилләһ, без инде мондый кешеләргә бары тик Без хәзрәтләр дога кылып торабыз, исән-сау булдырсын гына инде бу дип, шулай бит. Һәм инде бу кешегә тырышлык, иншалла, хәерле эшләрендә уңышлар гына. Амин, шулай булсын. Тагын әле хезмәтнең дә, һөнәрнең дә бернинди ояты юк. Нинди генә эшне сайласаң да, рәхәтләнеп эшләргә генә кирәк. Җәмгыяви дәрәҗәсе бик мактаулы яңгырамаган, әйтик, урам себерүче, идән юучы, йөк ташучы кебек эшләргә барырга кирәкме бүгенге көндә? Мин моны үзем өч айдан артык йөкче булып эшләгән егет буларак әйтәм, әле күптән түгел генә хезмәттән оялып тормадым, башларымны, фикерләремне тәртипкә китерү өчен тоттым да йөкче эшенә киттем, грузчик булып эшләдем. Күпләр таныды, нишләп йөрисең син монда, егет, син бит тыймада алып баручы идең, диделәр. Төрле чаклар булды, ләкин мин оялып тормадым. Сезнең фикерегез нинди? Мин моны чын үзем сынап карап, шушы сорауны яздым. Җәмгыяви дәрәҗәсе бик түбән булган эшләрдән оялырга кирәкме, Данил әфәнде? Монда оялырга кирәкме дигәннән, хәзер шагыйрьнең исем фамилиясен әйтә алмыйм, урыс шагыйре, «Все работы хороши, выбирай на вкус» дип язганнар, әйеме? Монда эшнең ние юк. Нәрсә дип әйтим инде? Ояты. Ояты юк, эшнең ояты юк. Монда менә бар һөнәр, бар хезмәт, эш дип әйтәбез бит, әйеме? 70 төрле һөнәр дә аз дибез егетләргә, ир егеткә. Һөнәр дигәндә, монда без күз уңында тотабыз, менә ул ниндидер укып, белем алып, шул юнәлеш буенча кулында дипломы булган, менә шушы һөнәр буенча укыган кеше, ягъни монда без инде бу һөнәр дибез. Мәсәлән, университетны бетердек, татар филологиясендә укыдык. Мин һөнәрем буенча укытучы, минем дипломым шул. Ә тормышта бит әле хезмәт дигән әйбер бар, эш дигән әйбер бар, ягъни син һөнәреңнән кала әле бит башка эшләрне дә эшли белергә тиеш, ягъни өйрәнергә тиеш. Савыт-саба юарга, идән юарга, әйеме, урам себерергә, үзең әйтмешли, йөк ташырга һәм башка эшләр. Боларга анысына бернинди югары уку йортында укытмаска да мөмкиннәр, әмма ләкин син ул эшкә тормыш булгачыннан әзер булырга тиеш, чөнки шунсыз тормышны алып барып булмый. Ягъни укыган, белем алып укыган һөнәр белән генә тормыш итеп булмый әле. Шул ук, мәсәлән, бит бер генә уку йортында да пычак каерырга, кайчы каерырга өйрәтмиләр. Син аны менә өлкәннәрдән өйрәнеп, әти-әниләрең сине өйрәтеп, ул менә шулай традиция буенча килә торган һөнәрләр дә бар. Элек безнең бабаларыбыз һөнәрчеләр, алар бернинди уку йортында укымаган, ә бит нинди аяк киемнәре теккәннәр, әйеме? Нинди туннар, өс киемнәре теккәннәр, нинди чаналар, арбалар ясаганнар. Алар бит үзлекләреннән өйрәнгән, ягъни аларның ул көндәлек эшләре булган. Аны һөнәр дип тә әйтеп була, эш тә дип әйтеп була. Шуңа күрә, ә инде Ильяс, синең сүзеңә килгәндә, теге социаль яктан караганда, шул ук урам себерүче, ул теге нинди түбән эшме ул дигәндә, миңа бер профессорның әйткәне бар. Ул менә тормышы шулай килеп чыккан аның. Ул ректор булган хәтта югары уку йортының. Мин ди гомердә күз алдыма китермәгән идем, мин ди тезләнеп идәндә шабашка плитә җәярмен дип. Ягъни тормышта төрле хәлләр булырга мөмкин. Әмма ләкин кеше аңа үзе әзер икән, хезмәте белән кулыннан эш килә икән, ул беркайчан да югалмый. Шуңа күрә бер генә эшкә дә бу түбән эш, мин моны эшләмәм, бу миңа хас түгел дип әйтергә кирәк түгел. Чынлап та берничә кеше ТНВдан да шалтыратты. Ул вакытта соң син нишләп үзеңне хөрмәт итмисең бераз дип шалтыраттылар. Соң мин әйтәм, мин сау сәламәт булып кулымны сузып, сукбайланып утырмыйм бит. Аллага шөкер, сәламәтлегем бар, эшлим. Әлегә миңа шушы кирәк. Шулай итеп эшләдем инде. Рәхмәт сезгә, чынлап та, Данил әфәнде. Эшнең ояты юк дигән фикергә килдек. Дөньяви фикер ягыннан, хәзрәт. Андый эшләргә барыргамы? Мисал өчен, мин анда таныштым идән юучы егет белән, шундый машина белән юып йөри. Бик әйбәт акча ала, 50 меңгә якын. Без аны телевидениедә дә күргәнебез юк андый акчаны. Бик әйбәт яши, ике көн ялы, ике көн эше, барсыннан да канәгать. Анда да бик әйбәт яшәп була, мин шуны аңладым. Анда да бик яхшы яшәп була, таныштык, бик әйбәт егет-кызлар эшли, бик матур коллектив. Бер караганда, анда да бик матур, яхшы әйберләргә өйрәнеп була, хәзрәт. Ә эшнең ояты бармы? Диндә бу турыда нәрсә диелә? Дин тарафыннан, дин күзлегеннән караганда, инде әйткәнебезчә, эш булмый. Теге без бит бөтен күзлектән карыйбыз матди ягын. Шулай бит, теге матди яктан күпме рәвештә ул файда китерә дөньялыгыбыз өчен. Бу кирәкле әйбер. Моны без теге дин моны инкар итми. Шулай бит, мин инде бушка теге һөнәр алып бушка эшләп йөрү дигән дин чакырмый. Әмма ләкин безнең әле дин әле өстәп куя нәрсә, дөньяви күзлекне генә түгел, ахирәт күзлегендә, ягъни дин күзлегендә карыйбыз һәм инде шуңа күрә эшнең ояты юк, чыннан да, әгәр дә ул Аллаһ каршында хәерле, файда китерә торган үзең өчен, гаиләң өчен, кешеләр өчен файда китерә торган эш икән, аның бернинди дә ояты юк, киресенчә, кайбер вакытта ул кирәктер дә. Мәсәлән, эш дигәндә, монда уже һөнәр дип әйтмибез инде, эш шулай бит. Әйе, монда инде, мәсәлән, бөтенебездә узгандыр теге шәкерт чагыбызда, шулай бит инде студент чагыбызда. Әйе, кесәгә бит инде акча кирәк, шулай бит әти-әни акчасы җитми. Шулай бит тегене аласы килә, моны ашыйсы килә. Әмма ләкин бер караганда ул тәрбия, ягъни син шушы эшне эшләп карап, аңлыйсың, нәй шушы малның тәмен, әйе, ата-анаңның сиңа биргән теге күпмедер малын аңлый башлыйсың. Әйе, менә бик тырышлык белән табарга кирәк икән әле аны. Әле аны тапкач, әле аны болай гына бирәсе килми икән. Әле аны ай буе эшлисең дә, әле үтә үзгәрә бит фикерең. Теген әй алып тормыйм инде. Ай буе махатлык эшләгәч инде, мин лучше икенче әйбергә тотам дип, инде тота башлыйсың. Һәм инде эшнең яты юк дигәннән бер мисал гына китерәсем килә. Мәккә җирлегендә мәчеттә җыештыручы бер кеше белән очрашырга туры килде. Бик итагатьле, бик үзен ни тота, бик теге ни дорфа да түгел, бик әдәпле үзен тота, кешеләр белән матур исәнләшә. Теге үзен карап торышка моны идән себерүче, юучы дип аңламыйча, үзе бер укымышлы да кебек. Һәм инде шулай сөйләшеп киттек, чыннан да дин өлкәсендә аның гыйлеме бар. Ягъни ул надан түгел. Ягъни ул инде әгәр дә бүтән юл белән киткән булса да, таба алыр иде. Әмма ләкин сорыйм, анда нишләп менә монда килдегез, шулай менә эшлисез дип. Бу аның бер сүзе булды. Мин ди Аллаһның йортын җыештырам ди. Менә миңа шул җитте ди. Мин ди менә монда бит кешенең нинди максат куюы да тора. Чөнки әйе, дөньяви максат инде ул кирәк. Шулай бит инде. Аның турында инде сүз дә алып бармыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, эш булса, ул булсын түләүле, пәйгамбәребез әйткәнчә, эшнең, эшләгән кешенең әйе тире кибеп беткәнче, аның хакын бирегез ди. Чөнки ул эшләде, вакытын бирде, көчен бирде, акылын бирде, аның хакын бирегез ди. Әмма ләкин инде без дин ягыннан әйтәбез, инде гомумән рухи максатлар да куярга кирәк. Кешеләр каршында, җәмгыятьтә нинди дәрәҗәдә бу гамәлебезне башкарабыз, моның турында да уйланырга кирәк. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткән хәдис белән инде фикеремне җөпләп куясым килә. Ул да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм бер вакытны әйттеләр, бер хатын-кызның вафат булуы турында. Һәм Пәйгамбәребез моны белмичә калды. Ә ул шушы ялгышмасам мәчеттә шул җыештыра иде, шулай карап йөри иде. Һәм Пәйгамбәребез әйтте, нишләп миңа әйтмәдегез аны? Ягъни нишләп миңа әйтмәдегез аның вафатын? Һәм инде барып яңадан аның янында әй шушы догасын кылды, җеназасын укыды. Ягъни бу нәрсә күрсәтте? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрбер кешегә эшенә карата хөрмәт белән карады. Ягъни кеше үз эшен, үз хезмәтен җиренә җиткереп, белеп, аңлап башкара икән, һәр урында үз хөрмәте булырга тиештер инде. Әмма ләкин һәрбер әйбер урынлы булырга тиеш. Инде без дини күзлектән барыбер бөтен кешене дә урамга урам себерүче итеп куып чыгарга дигән мәгънәдә дә түгел, яки киресенчә бөтен урам себерүчене әйе галим ясарга да дигән мәгънәдә түгел. Һәр кешенең үз урыны, үз дәрәҗәсе, үз тоткан урыны булырга тиеш инде. Әмма ләкин инде бары тик шушы күңелдә ахирәви максатны куярга кирәктер дип әйтәбез инде. Зур рәхмәт, хәзрәт, фикерегез өчен. Бу урында мин мин үз эшемне бик яратам диючеләр турында сөйләп китәсем килә. Ләкин шулай да бер һөнәрне көндә яратып башкарып була микән ул? Кайбер иртәләрдә торасы килми, шул кадәр барасы килми, име? Төрле халәт була. Кеше бит бездә, бездә адәм баласы. Бу очракта менә гомер буе 30 елга якын бер үк эшкә торып эшләгән кешедән сорыйк әле, Данил әфәнде. Мин яратам эшемне дип һәр көнне барып буламы соң ул? Менә еш кына шундый кичәләрдә, туган көннәрдә дип әйтик инде, теләк теләгәндә шундый бер сүзне кабатларга тырыш, кабатлыйлар. Эшеңә яратып, атлыгып барасың килеп торсын, эшеңнән атлыгып, яратып өеңә кайтасың килеп торсын. Зур бәхет. Менә монда зур мәгънә салынган, әйеме? Зур мәгънә салынган. Чөнки эшкә көн саен яратып бару, ул минемчә бик зур бәхет кеше өчен. Һәм әгәр дә менә шушы әйбер булмаса, үзең әйтмешли, менә кайбер көнне торасы да килми, эшне күрәсе дә килми. Әлбәттә, ул көн саен да син менә атлыгып, яратып барасы килеп торам дип әйтә алмыйм үземне. Төрле вакытлар була. Күңел төшкән вакыт була, авырып киткән вакыт була, әйеме? Шуңа күрә монда беренчедән Менә бу халәтне җиңеп чыгарга үзеңдә көч табырга кирәк. Чөнки менә без бит ул вазифаны без бит ышандырып алган, без гаилә каршында, җәмгыять каршында, коллектив каршында бит без нәрсәгәдер бурычлы. Ягъни син ышандырып шушы эшне алгансың икән, син аны эшләп башкарып чыгарга үзеңдә инде рухи көч тә табырга тиеш. Әгәр дә шулай булмаса, һәрвакытта гына теге атлыгып тору теләгенә өмет итәргә кирәк түгел. Ул алай була алмый. Менә шуңа күрә яраткан эш, әлбәттә, кемдер хезмәт хакына, акчасының күплегенә карап түзеп эшләргә мөмкин. Эшен яратмыйча. Андыйлар да бар. Әмма инде бу кешенең үзенә канәгатьлек китерми. Бар шундый кешеләр, хезмәтендә, аның эшендә акчасы да ул кадәр күп түгел. Әмма ул эшен ярата, коллективны ярата. Миңа ди акчасы да кирәк түгел, менә мин шушы атмосфера өчен, шушы коллектив өчен генә торам эштә дип әйтүчеләр дә бар. Шуңа күрә монда индивидуаль карарга кирәк һәркемнең мөнәсәбәтен. Чынлап та минем ишеткәнем бар, Данил Шамилович, юрист һөнәренә укыган кешеләр, яшьләр әле болар. Үзе дизайнер, менә шундый сәләте бар, кызганыч, менә эш таба алмассың диделәр дә әти-әниләр, киттем юристка, яратып эшләми. Бер 5 елдан алыштыра ул аны, ул эшне. Төпләп калмый инде ул анда, төпләнеп кала алмый. Андый кешеләр дә байтак. Бәлки чынлап та күңел кушканы буенча барыргадыр баштан ук. Табыр ул аны эшләр. Кемнеңдер таланты бәлкем соңрак ачылырга мөмкин. Ансы да бар, әйеме? Чөнки менә ни өчен хәзер проф ориентация дип әйтәбез инде, проф юнәлеш дип әйтәләр. Менә мәктәп бусагасыннан ук, мәктәп эскәмиясеннән үк балаларның мөмкин кадәр иртәрәк, яшьрәк вакытта аларның мөмкинлекләрен, аларның ниндидер һөнәргә хирыслыкларын ачыклау. Менә бу да бик зур әйбер минемчә, чөнки шәхсән мәсәлән мин үзем педучилищены бетергәндә кая барасымны белми идем. Кем булырга теләгемне әле ачыклап бетерми идем. Бетермәгән идем. Чын мәгънәсендә. Мин менә теге университетка килдем дә, кабул итү комиссиясе утырган спортзалда, төп бинада, шунда карап йөрим, кайсы факультетка укырга керим микән дип. Ягъни әле миндә менә мин шушы һөнәр кешесе булам дигән ниндидер бер карар булмады. Минемчә, әгәр ул карар иртәрәк булган булса, бәлкем мин бүген журналист булмаган булыр идем. Минем менә бүген журналистлыкка килүем ул, мин күбрәк аны менә шушы очраклылык һәм язмыш дип карыйм. Очраклылык, чөнки минем бергә укыган иптәшем очрады кабул итү комиссиясендә, ул инде армиядән хезмәтен үтәп кайткан иде. Данил, ни хәлләр, нишләп йөрисең, укырга керергә йөрим. Менә мин яңа гына ачылган татар факультеты, мин шунда укырга кердем, әйдә бергә укыйбыз, әйдә шушында документларыңны бир дип, ул мине кодалап шушы факультетка алып кереп китте. Айрат Даутов ялгышмасам. Айрат Даутов, мәрхүм, урыны җомыкта булсын. Менә шундый очраклар да була. Чынлап та мин бу тарих белән яхшы таныш. Данил әфәнденең ул җилкәсен авырттырып, ялгышмасам, спортчы булмыйча кала. Димәк, бу язмыш шулай бит, хәзрәт. Кешене дә дөрес һөнәргә язмышы илтә. Шулай иттереп. Ә чынлап та менә хәзрәт, сезнең фикерегезне ишетеп китәсем килә. Мин яратам бу эшне дип көндә торып барып буламы? Һәм моны ничек тәрбияләргә, моңа килеп буламы? Акрын-акрын гына. Мөмкинме бу? Бу мәсьәлә дин ягыннан инде без, мин үзем шәхсән фикерем шулай, нәрсәне өмет итүең, нәрсәне яратуың, гомуми нәрсәләрне яратуыңнан торадыр дип уйлыйм инде. Чөнки, мәсәлән, да, әйе, мәсәлән, ниндидер вакыт мизгелләр була. Шулай без инде ялкауда. Ягъни адәм баласында шундый хис бар, ялкауда арып та китәбез. Кәефләр дә булмый. Бу инде вакытлыча, инде бер мизгел вакытлыча. Әмма ләкин гомум рәвештә без инде дин ягыннан менә шушы яхшылыкны яратырга, сөяргә, үзебездә тәрбияләргә тиеш. Һәм инде шушы яхшылыкны кылган җирне без инде ярата торган, якын итә торган. Бу инде гомуми төшенчәләр белән мин инде әйтеп китәм. Әмма ләкин инде ниндидер бер хас, мәсәлән, берәр һөнәрне ярату турында бу буладыр дип уйлыйм. Чөнки, мәсәлән, яратып була гына түгел, мәсәлән, без бит шул ук тормыш иптәшебез белән яратып торабыз. Бер үк кеше, көтә алыштырмыйбыз бит, шулай бит. Шул ук ризыкны, ипине, Аллаһка шөкер, Инде ул хатынның пешергән, мәсәлән, ашын көн дә яратып ашыйбыз. Ул көн дә үзенә күрә бер тәмле, шулай бит. Бүген аның әз генә тозы әз булса да, үзенә бер бер тәмле. Икенче көнне аның ничектер шулпасы тәмлерәк була. Ягъни бу инде гади генә чагыштырма булса да, тормышта да шулайдыр дип уйлыйм. Аның яхшы якларын күрә белергә, ягъни шул ук тәрбиядән, ягъни син шушы эшеңдә, тормышыңда, эштә генә түгел инде, гомумән, тормышында гел әзрәк тилерәк тә булып, теге гади генә әйткәндә, тилерәк дигән сүз инде дөрес аңлаганда, гел яхшы якларын күреп йөр. Менә эй, барам бит әле мин. Әлхәмдүлилләһ. Әй, мин акча эшлим бит әле диген. Әлхәмдүлилләһ, монда да зыян юк. Аллаһ шөкер, мин шушы хезмәтемне, хакымны балаларыма кайтып сөендерәм бит әле. Әйе, эшне ярату дигән сүз аны бер бер кырлы гына әйтеп әйтеп булмас, чөнки без бит инде идеал рәвештә шул һөнәрне генә башкарып, шул һөнәрнең максатына ирешеп без генә түгел, анда коллектив ул, чөнки үзебезнең вакыт җитмәскә мөмкин. Ул бит бик теге катлаулы мәсьәлә дип әйтим, җәмгыятьтәге бер. Әмма ләкин яратырга була. Мин киресенчә әйтәм, яратырга кирәк. Безгә Аллаһ Субхану тәгалә әйтте, гел Аллаһка шөкер дип әйтегез. Иртә тордыгызмы? Аллаһка шөкер. Эшеңә бардыңмы? Аллаһка шөкер дип әйтегез. Кемдер бит эшкә дә бара алмый. Кемдер бит эшен дә таба алмый. Хәтта һөнәре дә бар. Мәсәлән, күп кенә күрәбез, менә без әйтәбез, һөнәре дә бар. Булдыклылыгы да бар. Ну, нәрсәдер җитми. Я тырышлык җитми, яки кайдадыр тәвәккәллелек җитми. Менә ул яклар да бар бит әле. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, яратырга кирәк эшеңне, яратып башкарган эшнең генә нәтиҗәсе Алла бирсә яхшы булыр һәм кешеләргә дә, үзебезгә дә файдасы матуррак, тәмлерәк һәм күбрәк булыр дип әйтәбез. Бик зур рәхмәт, хәзрәт. Чынлап та хәзрәтне тыңлап, бар дөньяны җимереп атасы килә. Шундый, шундый матур сүзләр, рәхмәт. Яхшы, яхшы сыйфат булсын. Әйе, әйе, амин, яхшы сыйфат булсын. Хәзер гаиләдә балаларны, менә хәзрәтне тыңладым да мин, күп дусларым бар, балалары туганнан соң эшкә яратыбрак йөри башлый. Чөнки нәрсәгә эшләгәнен белә, аңлый башлый гаилә, аны тормыш иптәше көтә, балалары көтә. Карга оясына алып кайткан кебек инде, җайлап кына ашау. Хәзер гаиләдә балаларны эштән курыкмаска өйрәтү бармы? Чөнки күп яшьләр, гомумән, төрле форумнарда аралашу вакытында күп яшьләр җиңел эш сайлый дип ишеткәнебез бар. Кайсы бер укытучы мәктәптә сыйныфтагылардан сораган икән, 30 баланы 25-е мин бүген блогер булам дип җавап биргән ди. Шундай компьютер, гаджет кына тотып утыра торган һөнәрләр сайлыйсылар килә. Менә Данил әфәнде, ике ул атасы буларак име, бу хәзерге балаларны эштән курыкмаска өйрәтү мәктәбе бармы гаиләдә? Шул турыда сөйләшеп Ул китик. һәрбер гаиләнең үзенчәлекледер инде. Шулайдыр инде. Теге бөтен гаилә өчен мин теге җавап бирә алмыйм, ничек тәрбияли торганнардыр. Мәсәлән, без үскәндә 80 еллар авыл тормышы күз алдыгызга китерсәк, ниме, без барыбыз да авыл балалары. Без бөтен эшне үзебез башкардык. Кул хезмәте күп иде. Печән чабу, утын яру, әйме, тирес ташу, һәм башка, һәм башка эшләр. Менә бүген мин авылга кайтам, санап киткән эшләрнең бүген авылда аны кайберләрен инде башкармыйлар да. Бүген авыл балалары да печән чапмый. Бүген авыл балалары утын ярмый, чөнки газ ягалар. Һәм алар уракның инде бөтенләй нәрсә, хәтта авыл баласы да уракның нәрсә икәнен белми. Без әле урак белән печән җыя торган идек. Әйеме. Чалгыны да уфалла арбасында, һә уфалла арбалары калмады, без уфалла арбасы белән печән ташыдык. Бүген авылда да уфалла арбалары юк. Мин инде бер кайтканымда бер ике көпчәге генә эленеп торадыр иде, аның инде арбасын ватып җимереп мичкә якканнар иде. Кызганычка каршы һич югын әйтәм карап торырга. Менә шул яктан караганда без бүген заман белән заман алышына. Заман алышынгачыннан инде кайбер эшләр юкка чыга, кайбер һөнәрләр юкка чыга, әйме? Һәм тәрбия дә шуңа карап үзгәрә. Кайвакытта без менә яшьләрне, балаларны сүгәргә яратабыз инде. Менә мин яшь чагымда, бала чакта фәләннәрне эшләдем, комбайн җырттым, тракторда да җырттым, печән дә чаптым, синең кулыңнан бер нәрсә эш килми. Ну, болай итеп, мәсәлән, шәһәр баласын мин өйдә малаемны алай дип сүгә алмыйм. Чөнки ул андый мөхиттә яшәми. Ул беренчедән шәһәрдә яши. Әмма бу үзе үзеңне бер бушандыру гына, бала алдында үзеңнең дәрәҗәңне генә төшерәсең моның белән. Менә бүгенге халәттә, бүгенге тормышта, бүгенге көндәлек мөхиттә дип әйтик, Нәрсәләргә ул баланы өйрәтергә мөмкин, нинди эшләр белән җәлеп итәргә мөмкин. Менә бүгенге чынбарлыктан чыгып эш итәргә кирәк баланы эшкә өйрәткәндә. Әлбәттә, авылга кайтканда инде авыл җирлегендә җәй көннәрендә аны мөмкин кадәр бакча казырга, башка эшләрне эшләргә, әлбәттә, кул астына керәләр, алар аларны эшлиләр. Әмма бит ул вакытлыча гына. Кайтты бер-ике атнага, ул аны әзрәк эшләде, ул аны онытты. Әмма ләкин ул аның инде нәрсә икәнен белә барыбер. Ә шәһәр җирлегендә тәрбияләгәндә балаларны нәрсә бар бүгенге көндә шәһәр җирендә ниндидер кул эшләре эшләтергә? Өйдә көндәлек эш, һич югы савыт-саба юу, әйеме, өйне җыештыру, үзенең урынын, бүлмәсен чиста тоту, үзенең һич югы күпмедер дәрәҗәдә өс киемнәрен юып алу, шул ук нас кием булмасынмы, перчаткасын булмасынмы, әйеме? Вак-төяк менә шушы хуҗалыктагы эшләр белән баланы ниндидер хезмәткә өйрәтү. Аннан соң бар бит менә мин әйтеп киттем, һөнәр сайларга аларга этәргеч бирү. Ул бит шулай ук аларны киләчәккә әзерләү дигән сүз, һөнәрле итүгә. Шуңа күрә менә моңа аерым басым ясарга кирәк. Бигрәк тә менә мәктәп яшеннән. Мин бүген бик канәгать, минем балалар мәктәп яшеннән инде үзләренең киләчәктә кем булачакларына аңлап, шул юнәлештә укыдылар, шул юнәлештә Аллага шөкер бүгенге көндә укып бетергәне инде эшли, укыганы әле вузда укыганы параллель рәвештә инде тәрбияче булып эшли, алар укытучы һөнәрен сайладылар. Менә шулай итеп, һәр гаиләдә монда үзенең рецептыдыр дип әйтәсем килә минем. Гомуми генә бер рецептны әйтеп булмый. Һәркем үзенең тәҗрибәсе белән килә бу эшкә. Сөенеп утырдым. Мин әле барыбер башка буын баласы булсам да, Данил әфәнде сөйләгән һәрбер авыл эшен, Уфа арбасында күрдем. Урак белән печән дә җыям, әле дә җыям миңа кайткач. Ул эшләрне миңа да күрергә туры килде. Мин бик шат. Ә без инде фикерләшү өлешеннән тапшыруыбызның ахыргы өлешенә, нәтиҗә өлешенә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, Данил әфәнде, Инсаф хәзрәт, безгә нәтиҗә өлешендә уеныбыз нәтиҗәле булдымы дигән сорауга җавап бирергә кирәк һәм күңелебездә үзебезнең фикердәшебезгә калган бер сорауга җавап табарга кирәк. Данил әфәнде, һәр кешенең дә күңелендә дингә бәйле бер борчый биргән сорау була ул. Әлегә сез уйлый торыгыз. Инсаф хәзрәткә мин сүзне бирәм. Хәзрәт, уеныбыз дини ноктадан нәтиҗәле булдымы? Әйе, мин уйлыйм, менә шушы фикер алышу ул бик кирәк. Ягъни, гомумән, шундый бер кагыйдә бар. Нәрсәне дә булса эшлисең килсә, аның турыда сөйләшүдән башларга кирәк. Һәм инде гомумән без дин күзлегеннән чыгып, шушы тормышыбызга карата ниндидер бер фикер алышабыз икән, һәм инде чыннан да эшнең эш ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан, динебез тарафыннан гөнаһлы әйбер түгел. Эш ул гомуми төшенчә, ул башка кешеләргә хас, ул бөтенебезгә кирәк. Шуңа күрә бу турында сөйләштек, фикерләшү ул кирәк һәм гаиләдә дә, мәхәллә халкы арасында да менә шушы гади төшенчәләрне ничектер барыбер аңлату кирәктер дип уйлыйм. Һәм инде бу бигрәк тә файдалы булды дип уйлыйм. Чөнки бу әйберләрне без аңлыйбыз, әй, аларны беләдер инде. Әй, аларны беләләр. Моның турында әйтү кирәк түгел. Без инде кереп китәбез теге бик югары төшенчәләргә, югары әйберләргә, аның төрдә фәлсәфә кора торган әйберләргә. Әмма ләкин менә бик рәхмәт, Ильяс, иншалла, бик файдалы булды дип уйлыйм. Һәм инде бу чыннан да бу тәрбияне, эшне ярату, эшне сөю, үз эшеңне җиренә җиткереп башкару, менә моның турында да әле ничектер бер аерым әйтеп кирәк кирәктер. Үз эшеңне алынгансың икән, әйе, хезмәт хакы өчен генә түгел, җиренә җиткереп башкарып эшләү дигән сүз. Һәм инде шулай ук инде кешеләр каршында файдалырак дигән менә бу укытучы дигән менә бу һөнәрне мин аерым әйтер идем. Укытучы, табиблык булу ул бик зур дәрәҗәле һөнәр. Әйе, Имам Шафии дигән бик зур галим әйткән, әйе, табиб белән укытучы булмаган җиргә яшәмәгез дигән. Нәрсә дигәч, укытучы җанны тәрбияли, табибы тәнне тәрбияли дигән. Ә адәм баласы җан белән тәннән тора инде дигән. Калганнары, калган һөнәрләр алар инде бик мөһим түгел дигәннән түгел, ә шушы укытучы дәрәҗәле һөнәрләрне дә сайлауда ничектер бер хирыслык күрсәтик, аңларга тырышыйк. Чөнки менә бу табиблык, укытучы һәм башка җәмгыяви файдалы файдалы һөнәрләрне дә сайлыйк. Инде бик файдалы булды дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, хәзрәт. Данил әфәнде, сезнең соравыгыз әзерме хәзрәткә? Соравым бар. Менә дингә мөнәсәбәт дигәннән, кайбер кешеләрдә шундый фикер яши. Син дин тотасыңмы, дингә ышанасыңмы, Аллаһка Тәгаләгә ышанасыңмы дигәндә, кайбер кеше әйтә: "Нигә сез мине интектерәсез бу сорауларыгыз белән? Мин кешенекен урламыйм, кеше рәнҗетмим, кеше үтермим. Мин үз күңелем белән яхшылыкта гына, изгелектә генә яшим. Миңа аның әһәмияте, ышануның, дин тотуның әһәмияте ул кадәр үк түгел дигән фикер бар. Менә бу фикергә сезнең мөнәсәбәтегез? Әйе, дөрес, бу асылда дөрес тә сүз. Бер караганда бу сүзнең не кайсы яктан киләсең, мәсәлән, шулай без инде гомумән әйтәбез, дини вәгазьләребездә сөйлибез, нәрсә дибез? Аллаһ Тәгалә каршында күңелегез чиста булсын, пакь булсын, тәкәбберлекгтән, шушы начар уйлардан, фикерләрдән, хөсетлекләрдән ерак булыгыз, шулай, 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 шулай булыгыз, моңа чакыра. Бу асылда дөрес сүзләр. Бу сүзләрне без берничек тә инкарь итә алмыйбыз. Әмма ләкин шәхсән күп очракта, мәсәлән, җавап бирүчеләр үзләрен үзләре аклау өчен генә шушы сүзне дә әйтергә мөмкиннәр. Ягъни асылда алар үзләренә үзләре бәя бирәләр. Ягъни мин шушы дәрәҗәгә җиттем инде. Ягъни минем уемда тәкәбберлек тә юк, хөсетлек тә юк. Мин ялганламыйм да. Әй, шулай да рәнҗетмим. Рәнҗетмим диеп әйтте дә, үз миңа шул җитә. Җитәр иде дә шул, әмма ләкин ул дәрәҗәгә җитәр өчен менә шушы дин белән яшәргә кирәк. Менә бу динне үтәү, ни без әйтәбез, мәсәлән, нәрсә соң ул динне үтәү? Менә без әйтәбез, әти-әнине хөрмәтләү дибез, шулай бит? Әти-әнине, мин сине хөрмәт итәм инде, әти-әни дибез. Һәм бездән әти-әни сорый икән, улым, кызым, менә шуны эшлә әле дип. Без инде, юк, мин сине хөрмәт итәм инде, ну эшләмим менә. Ну хөрмәт итәм мин сине. Шулай бит. Әти-әни безгә әйтә, ну хөрмәтең шул хәтле кенә булырга мөмкин инде ди. Ни өчен ди? Әмма ләкин шушы әти-әниебезне тыңлап, без әти-әниебезгә хөрмәтебезне яңадан да арттырабыз, Аллаһка, әти-әниебезгә якынаябыз. Һәм динне дә мин шулай аңлатырга тырышам. Менә без Аллаһның сүзен тыңлыйк, әйдәгез. Тыңларга тырышыйк. Менә бит барыбер, әйе, күңелебездә дип әйтәбез, әмма ләкин бу бәя бит әле дөрес микән? Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, без Аллаһка якынаябыз, динебез менә шушы арта, күбәя дибез. Һәм инде бер галимнән шушы урында җавап итеп, бер галимнән шулай берәү керде. Керде дә сорады, менә ди, мин ди, Аллаһка ышанам инде ди. Ну, әле ди, минем күңелем гел яхшылыкта ди шушы. Минем күңелем иман, иманым күңелемдә ди. Ну, әле мин әз генә ди, гөнаһ кылам ди. Кеше дә үтерергә мөмкин, зина да кылырга мөмкинмен ди. Әй, минем ди, иманым күңелемдәме ди. Әй, шул вакытны галим әйтте, юк, әле синең иманың күңелеңә кереп җитмәгән ди. Күңелеңә кереп җиткәч, начар гамәлләрне үзеннән үзе син ташлап, яхшылыкка ябышырсың диде. Менә шуннан белерсең, иманың кереп җиттеме, кереп җитмәгәннең икәнлеген. Шуңа күрә бу инде минем фикерем бу сорауга, инде бу сүз дөрес, гадәттә бу җөмлә дип әйтик, менә бу тезис дип әйтик инде, ул чыннан дөрес сүз. Моны бу сүзне беребез дә каршы чыга алмый. Әмма ләкин бу сүзне исбатларга кирәк. Әй, исбатларга кирәк. Дөрес итеп, әйе, без берничек тә әйтә алмыйбыз, мәсәлән, кеше үзенең Аллам сакласын, Аллам сакласын, бу бик яхшы әйбер, бик мөһим әйбер. Менә бабайларыбыз диндә булган, ни киләләр дә яңа, теге яңача, Аллам сакласын, динебездә булмаган фикерләрне салмакчы булалар. Һәм безнең бабайлар, все, башымны катырма, менә мин беләм шуны, бетте. Бу менә бу очракта бу кагыйдәне куллану бик кирәк тә. Ниндидер бер шайтанга, шайтанга ияргән бәндәләрне кире кагар өчен. Әмма ләкин асылда Аллаһ каршында бу кагыйдәне үзебезгә куллану өчен ул урынлы булса, дөрес булса, бу бик яхшы сүзләр. Әлхәмдүлилләһ. Бик зур рәхмәт, хәзрәт. Мин инде Рәхмәт. Данил әфәндедән җитәкчем, остазым буларак шулай бит бәя бирүне сорар идем. Бүгенге уеныбыз нәтиҗәле булдымы, Данил Шамилович? Һәрбер сөйләшүнең, һәрбер әңгәмәнең аның нәтиҗәсе булмый калмый. Әйеме? Монда аның күплегендә, азлыгында түгел эш. Иң мөһиме, менә без шушы темага әзер булып килеп, шушы теманы күтәреп сөйләшүебез, ул инде үзе бер ниндидер нәтиҗә. Димәк, без шушы нәтиҗәгә килергә дигән нинди нәтиҗәгә килдек үзебез үк. Шуңа күрә тамашачылар да үзләренә бу тапшыруны караганнан соң ниндидер бер сабаклар алып, гыйбрәтләр алып, әйеме, үзләренә инде шәхсән нәтиҗә ясарлар дип уйлыйм мин. Чынлап та барыбыз да дөрес нәтиҗәләр ясап, фикер тапшыруны тәмамлыйк. Чынлап та дини фикер дә бик матур яңгырады, дөньяви фикеребез дә бик матур яңгырады. Чын үз һөнәрләренең осталары килде бүген. Рәхмәт сезгә. Ә без инде хөрмәтле тамашачыларыбыз белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзләдек. Алар әлеге тапшыруга үз фикерләре белән килделәр. Ә өйләренә нинди фикерләр белән кайтып киттеләр соң? Монысын, хөрмәтле тамашачылар, телевизор караучылар, сез хәл итәсез. Ә без инде сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламегаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Сау булыгыз!